Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга койбір темалар турында. Татарстанга пандемия гриппы килде, үзеңне һәм якыннарыңны ширдән ничек сакларга? Юлларны чистарту буенча тәүлек әйләнәсе эшләү режимына күчерелде. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев нинди йөкләмә бирде? Безнең заман геройлары Ярчалыда мобилизацияләнүчеләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү дәвам итә. Татарстанга пандемия гриппы килде, штамм тиз тарала. Ярчалыда активрак прививка ясарга киңәш итәләр. Бу аеруча куркыныч төркемдәге кешеләргә кагыла. Бу хакта бүген эшлекле дүшәмбе вакытында шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бәриев хәбәр итте. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Республикага тагын H1N1 дуңгыз гриппы кайтырга мөмкин. Аңа Татарстан халкының иммунитеты беренче тапкыр 2009 елда каршы торды. Авыруны булдырмас өчен прививка ясарга кирәк дип белдерде шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бәриев. Өстәвенә коронавирус инфекциясеннән соң халыкның иммунитеты зәгыйф. Он более агрессивный и более по своим последствиям сложный. Поэтому я акцентирую на то, чтобы в первую очередь были привиты беременные женщины, лица старше 65 лет и дети. Моннан тыш ковид та шәһәрдән китмәде. Пандемия башланганнан бирле лабораториядә расланган коронавирус очракларының 27 меңдә 30 очрагы теркәлде. Йогышлы авырулар хастаханәсе, шулай ук икенче хастаханә һәм ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе ковидлы госпитальләр статусын саклый. Хәзерге вакытта бирдә якынча 200 кеше дәвалана. Вакцинация проводится в лечебно-профилактических учреждениях и при необходимости либо же наличию заявок с выездом на предприятие. Вакцина имеется в городе лечебно-профилактических учреждениях, также как и от гриппа, так и от новой коронавирусной инфекции. Яңа коронавирус инфекциясына һәм гриппка каршы шәһәрнең барлык өлкәннәр шифаханәләрендә прививка ясарга мөмкин. Моннан тыш бер юлы 2 авыруга каршы прививка ясарга рөхсәт ителә. Ләкин бу табиб тикшерүеннән соң гына башкарылырга тиеш. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Автомобиль юллары предприятиясе юлларны чистарту буенча тәүлек әйләнәсе эшләү режимына күчерелгәне. Бу хакта шулай ук эшлекле дүшәмбе вакытында башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев йөкләмә бирде. Нинди? Бу хакта тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Ярчалыда әлегә явым-төшем күп түгел, әмма бу юнәлештә эш бер туктаусыз алып барыла. Кар чистарту техникасы көндез дә, төнлә дә юлларны чистарта. Тут активная чистка дорог. Ежедневно работают 80 единиц техники и до 100 дорожных рабочих. Предприятие ПАТ переведено на круглосуточный режим работы по очистке дорог. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев кар чистартканда игътибарлырак булуларын сорады. Әйтик, шәһәр башлыгы узган елгы очракны искә төшерде. Зәп бистәсендәге балалар шифаханәсеннән ерак түгел урында ачык кыйга бала төшеп киткән иде. Бу хәл кар чистартканда тракторның люк капкачын күчерүе аркасында була. Но внимательным образом хозяйство нужно смотреть. Значит, там, где прошел трактор, не зацепили ли крышку колодца или еще что-нибудь не произошло. Потом оправдываться сидеть перед руководителем правоохранительных органов, я думаю, что уже дело последнее. Балалар куркынычсызлыгы иң мөһиме. Шуңа күрә киләчәктә проблемалар булмасын өчен игътибарлы, юлларны чистартканда ныклы контроль булырга тиеш, дип ассызыклады Наил Мәгъдиев. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Безнең заман геройлары Ярчалыда мобилизацияләнүчеләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, хәрби бурычлыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү, мобилизацияләнүчеләр янына хезмәт итү урыннарына бару һәм туганнары һәлак булган гаиләләргә ярдәм итү эшнең төп юнәлешләре булды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Ярчалыдан 55 миллион сумга 325 тоннадан артык гуманитар йөк тупланган һәм озатылган. Шулай ук Лисичанскида Рөстәм Гатин җитәкчелегендәге инициатив төркем эшли. Ул Лисичанск шәһәрендә яшәүчеләрне кайнар аш белән тәэмин итү белән шөгыльләнә. Шулай ук 2 ай дәвамында волонтерлар көн саен шәһәр халкы, эшмәкәрләр, мәктәп укытучылары, предприятиеләр һәм актив гражданнардан гуманитар ярдәм кабул итәләр. Вот тот дух, который имеет место быть в Челнах,
а у нас особый и особенный дух. Дух взаимопонимания, поддержки. Он заложен со времен строительства КАМАЗа и города. И это чувство локтя, чувство поддержки передает сегодня и нынешнему поколению, детей и внуков. Район администрациялары хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләрендә булды. Бу 969 гаилә. Һәр гаилә аерым игътибар зонасында. Хәзерге вакытта хәрби хезмәткәрләрнең балаларына транспортта йөргән өчен компенсация буларак акча бирү башланды. Ай саен бу максатларга 1 миллион сумнан артык акча түләнәчәк. Мы сделаем все, чтобы мобилизованные челнинцы знали и чувствовали, что мы ими гордимся, что дома их любят и ждут. Для наших мобилизованных очень важно, что мэр города Наиль Гамбарович лично их провожает, каждому челнинцу пожимает руку. Для них очень важны слова. Мы своих не бросаем. Это не просто слова, это реальные дела. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты мобилизация кысаларында хәрби хезмәткә чакырылган гражданнарның 18 яшькә җитмәгән балаларына 20 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган акчалата түләү турында карар чыгарды. Шулай ук түләүләр махсус хәрби операциядә катнашучы барлык гражданнарның гаиләләренә, шулай ук һәлак булганнарның гаиләләренә дә биреләчәк. Мобилизацияләнүчеләрнең туганнары өчен кайнар элемтәдә эшли. Шалтыратулар тәүлек буе 8 917 916 89 10 телефоны аша кабул ителә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Яршолыда орман патологиясын тикшерү тәмамланды. Меңләгән агачлар һәм куаклар белгечләр тарафыннан тикшерелде. Алар үсентеләрнең нәрсә белән авыруларын, аларны ничек дәвалап булуын билгеләделәр. Шулай ук Ярбуе паркын рекреацияләү буенча тәкъдимнәрен әзерләделәр. Бу хакта хәбәрчебез материалында. Һәр агач өчен үз амбулатория картасы ачылды. Белгечләр агачларга диагноз куйдылар һәм дәваладылар. Урман патологиясы тикшерүе Ярбуе паркында узды. Аны Казан аграр университеты студентлары һәм укытучылары үткәрде. Паркта алар 90 меңнән артык агач һәм куак санаган. Шул ук вакытта аларның 59% сәламәт, 31% төрле авырулары бар. Самый здоровый лес, устойчивый лес, это смешанный по составу, многоярусный, сложный по структуре и разновозрастной. Скверларда йорт яны территорияләр янындагы яшел үсентеләр дә игътибарсыз калмады. Санкт-Петербург белгечләре билгеләп үткәнчә, Яршолыда агачлар һәм куакларның 90-га якын түре үсә. Алар бик уйланылып утыртылган, тик кайбер автомобиль юллары янында куаклар җитми ди билгеләп үтә дендрологлар. Кустовые, которые немножко задерживают это все. Автомобильные выбросы. Выбросы автомобильные, да. И тут же посажены красивые ели, которые долго не выдержат. Но их нужно немножко защитить. Яңа чыгучы ботакларның зыян күрүеннән коткаргычлар саны турында белергә мөмкин. Аеруча каеннар ешрак авырый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. 15 декабря. ДК КАМАЗ. Легендарный мюзикл «Призрак оперы». Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Будет тепло тем, кто шубу имеет. Шуба надежная, зимой согреет. Распродажа шуб ТЦ на Пушкинской. Меняем старую шубу на новую. С 19 по 30 ноября ТЦ на Пушкинской, 2-й этаж. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту «Забота», добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru.